Исәнмесез, хөрмәтле телевизор күрүчеләр. Эфирда бәйрәмегез котлы булсын тапшыруы. Һәммәгезгә дә күңелле ял минутлары теләп, зәңгәр экраннар каршына дәшәбез. Һәм инде әлбәттә, тапшыруга килгән котлау хатын сезнең игътибарга җиткерергә ашыгабыз. Безнең иң кадерле кешебез Исламов Альберт Авзал улының 12 сентябрьдә олы юбилее, аңа 80 яшь тула. Әтиебез сугыш чоры баласы. 1941 елның 12 сентябрендә Актаныш районы Иске Солтангөл авылында дөньяга килгән. Аның әтисе сугышның беренче көннәрендә үк фронтка китә һәм сугыш кырында һәлак була. Шулай итеп, әти сүзендә әйтә алмыйча, әни тәрбиясендә ярым ятим булып үсә ул. Балачакта һәм үсмер елларында әтиебезгә тормыш авырлыкларын күп татырга туры килә. Сугыштан соңгы ачлык, мохтаҗлык, гомерлек истәлек. Бу әтиебезнең сүзләре. Шулай да сынып сыгылып калмыйча, армия сафларында хезмәт иткәннән соң, ул Казан дәүләт педагогия институтының тарих филология бүлеген тәмамлап, юллама белән, төркемдәше Сәхибә белән Азнакайга кайткан. Матур гаилә корганнар, 2 кыз бала тәрбияләп үстергәннәр. Әтиебез 40 ел Азнакай шәһәренең мәктәпләрендә, 2нче мәктәптә, интернатта, 3нче мәктәп, татар гимназиясында тарих һәм җәмгыять белеме фәннәрен укытты. Үз фәнен яхшы белүче, квалификациясен даими рәвештә арттырып торучы, музейлар оештыручы, хөрмәткә лаек, таләпчән, гадел, һөнәренә тугрылыклы укытучы ул. Аның хезмәте югары бәяләнде. Күп санлы мактаулы кәгазьләр, шул исәптән Россия Мәгариф министрлыгы мактау кәгазе, мәгариф өлкәсендә казанышлары өчен күкрәк билгесе һәм башкалар. Кызганыч, 2007 елны әниебез бу якты дөньядан китеп барды. Бүгенге көндә әти үзенең тормыш иптәше вафат булган, Сәпәй авылыннан булган, бүтән хезмәт юлын шәфкать туташы булып, халыкның ихтирамын казанган Вера апа белән матур гаилә корып яши. Бер-берсен аңлап, туганнар белән даими аралашып. Лаеклы ялда булуына карамастан, Исламов Альберт Авзал улы иҗтимагый тормышта актив катнаша, ветераннар советы әгъзасы, яшь буын белән тәрбияви эш алып бара. Ватаным Татарстан газетасында мәкаләләре бастырылып тора. Әтиебез безгә һәр вакыт үрнәк булды. Без дә аның юлыннан киттек, мәгариф системасында эшлибез. Әтиебез белән горурланабыз. Ул үзенең тырышлыгы, осталыгы, җаваплылыгы, ярдәмчеллеге, гаилә җанлы булуы белән һәркемне сокландыра. Кадерле әтиебез, без сине ихластан гомер бәйрәмең, юбилеең белән котлыйбыз. Бәхетле озын гомер, күңел көрлеге телибез. Олы киңәшчебез, ярдәмчебез, терәгебез булып, озак еллар Вера апа белән бергә яшәргә язсын сиңа. Бүген әти синең туган көнең, бүген синең гомер бәйрәмең. Кабул итеп алчы чын күңелдән якты хисләребезнең бәйләме. Иң изге җылы сүздән башка таба алмыйбыз олы бүләкне. Безнең өчен бик тә кадерле син, бик тә якын, бик тә кирәкле. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Вера, кызларың Эльвира, Венера, кияүең Рәшит, оныкларың Диләрә, Зәмирә диелгән әлеге матур котлау хатында. Шушы матур теләкләргә без дә кушылабыз. Гомер бәйрәмнәрегез белән сезне исәнлек, саулык, матур җырны да кабул итеп алыгыз. Кыш
Гомер үзәнендә синең эзләр дәшәбезне улы юлларга. Чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле елларга. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте. Бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Котлауларга багышланган бүгенге тапшыруыбыз шуның белән тәмам. Һәммәгезгә дә исәнлек, иминлек телибез. Мин Эльмира Шәрифуллина сезнең белән саубуллашам.